Татардың тәҗрибәсе зур булган. Мәсәлән, сез әйткән 1897 елгы халыкка исәпкә алу вакытында халык арасында шундый шом тарала, хәтта мондый сүзләр булган. Исәпкә алганнан соң безне чукындырачаклар икән дигән нәрсә чыккан. Аннан соң хәбәр чыккан. Кем анда язылуга карап, соңыннан авылларда урыс мәктәпләре ачачаклар икән дигән хәбәрләр таралган. Империясында яшәгән бит, колониаль халык бит татар. Шуңа күрә билгеле, ул хөкүмәттән, җитәкчеләрдән гел начарлык көткән. Һәм күп вакытта шунда да шулай килеп чыккан да. Тәҗрибә шуны күрсәткән татарларга. Шуңа күрә бүген дә улар бергә бик ышану теге 100% дип әйтеп булмый. Бик тырышсак, Алла берсә, мөмкин. Ләкин украиннар үкчәгә басып килә. Безнең файдага бер нәрсә эшли. Хәзер Россия эчендә урыслар украиннарга бик начар карагач, массу психологиядә. Мондагы безнең җирле украиннар бәлки урыс булып язылырга теләмәсләр. Ул безгә ярдәм итәчәк икенче сакларга. Үзебезнең милләт арасында эшләргә кирәк. Безнең бит авыр проблемалар бар. Мәсәлән, теге Башкортстан проблемасыннан тыш тагы бер мәсьәлә бар. Бик күп катнаш никахлар. Ким дигәндә безнең 4тән 1 катнаш никахта татарларның, менә алар эчендә бит халык ул чынлыкта 2 милләтле. Аларга аңлатырга кирәк берлешенә. Син барыбер яртылаш безнең татар, шуңа күрә татар булып язылырга тырыш дип пропаганда кирәк әзрәк.